Кышлы буран юлларда кор көртләре, юлларда ойруша сок булырга кирәк. Шул сәбәпле юлларда иминлекне тәэмин итү максатыннан Октаныш районы ЮХИДИ хезмәткәрләре чираттагы рейдта йөри. Айнур Даутов тәҗрибәле машина йөртүче, шуңа күрә юл йөрү кагыйдәләрен һәрчак үтәп йөрергә кирәклеген яхшы белә. Руль артына утыргач та иң беренче эш итеп иминлек каешын эләктерә. Үзенә генә түгел, янында утырган пассажирларына да шундый тәләп. Көнде юлда дулга бик ярланмасын, чөнки бүтән якларда да йөрүштергән бар, безнең юллар Аллага шөкер. Айрым ниндирәк урыннарда кимчелекләре булырга мөмкин, конечно, но основном Актаныш җирлегендә мин үзем җунны начар димим. ЮХИДИ инспекторларының чираттагы рейды юлда хукук бузучыларны ачыклау һәм кизәтү. Кагыйдә бузулар арасында иң еш очрый торганнары иминлек каешын эләктермәү, тизлекне арттыру, балаларны махсус автоутыргычсыз йөртү. Юлда иминлекне тәэмин итү өчен тагын бер кирәкле чара яктылык кайтаручы элементлар куллану. Кыш көне бу айрыуча мөһим. Юлларда һәр вакытта игътибарлы, сак йөрүегезне теләп, шушы белешмәлек һәм яктылык кайтаргыч элементны таратабыз. Рәхмәт Исән-имин хайрлы юллар. Юлларда һәр вакытта исән-имин йөрүгә язып, профилактика максатыннан инде безнең районыбызда мондай чаралар бик еш үткәрелеп тора. Һәм инде без менә шул ГАИ сотрудниклары белән берлектә һәр вакыт рейдларны оештырабыз. Аларга ярып без дә чыгабыз. Айрым игътибарда машина тәрәзәләре нормадан артык караңгылату очраклары да бар. Кагыйдәне бузган өчен 500 сум күләмендә штраф каралган. Моннан тыш шофер урында ук кимчелекне төзәтергә тиеш. Шуннан соң гына ул алга таба юлын дәвам итә ала. Водители нарушают правила дорожного движения. Иң еш кагыйдә бузу очраклары, каршы як полосага чыгу, балаларны махсус автоутыргычка эләктермәү, шулай ук җәяүлеләрнең тиешсез урында урам аша чыгуы еш күзәтелә. Ләлә Зайнуллина, Альбина Султанова, Марат Сарахов, Татарстан яңалыклары, Октаныш районы.